Тапшырының олдағы құтлау сәлемін біз, хөрмәтле милләттәшебез Аксянова Расиме Якуб кызына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән шын күңелдән аны бер туган кардәшләре, сеңлесе Суфия, тормыш иптәше Расим, энесе Яшәр, тормыш иптәше Әлфия, Мәрзия, Рушания, тормыш иптәше Марат, племянницалары Гөлсимә, Эльвира, барчасы да гаиләләре белән. Уллары Радик, тормыш иптәше Наташа, Дамир, тормыш иптәше Дарья балалары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1954 елның 11 февралендә Яңа Терешка авылында гаиләдә икенче бала булып якты дөньяга аваз салды. Күп балалы гаиләдә әти-әниебез янәшәсендә бар эшкә өйрәнеп үстек без. Авыр еллар булса да, үз тырышлыгыбыз белән барысында җиңеп чыгып, һәммәбез дә олы тормышта үз урыннарыбызны таба алдык. Улыгайгач билгеле булганча, адәм баласы үз туган оясын ташлап китә. Менә апабыз да гомер юлында Урта Терешка авылы егете Аксянов Расим Салиховичны очратып, 1973 елда матур гаиләләрен кырдылар. Армиядан кайткан егет шәһәргә китү теләге белдереп, яшь гаилә Самара шәһәренә күчеп киттеләр. Матур тормышларын барлап, җиң сызганып хезмәт итә башлыйлар. Апабыз гомере буе металлургия заводында пешекче булып эшләде. Самара өлкәсе хезмәт ветераны булып, лаеклы ялга да чыкты. 46 ел бергә яшәү дәверендә алар берсеннән-берсе батыр булган улларын тудырдылар. Икесенә дә тиешле тәрбия биреп, укытып, олы тормыш юлына бастырдылар. Бүгенге көндә уллары үз гаиләләре белән шулай ук Самарада яшәп киләләр. Кызганычка каршы, 2019 елда апабыз пар канатын, җизнәбезне мәңгелеккә югалтты. Көтмәгәндә йөрәк авыруы белән җизнәбез китеп барды. Оныклары Оксана, Данила, Карина, Кира апабызның олы сөенечләре булып яшиләр. Апабыз белән җизнәбезнең безгә күрсәткән игелекләрен санап та бетергесез. Шәһәр җирендә яшәгән кешеләр буларак, алар бар племянник, племянницаларына да авылдан китеп Самарада урнашырга ярдәм иттеләр. Авыр вакытларында һәр вакыт янәшәдә булып, кирәк чакта җылы сүзләре, киңәшләре белән дә матди яктан да булыштылар. Гомере буе алар ачык шат йөзле, киң күңелле, олы йөрәкле кешеләр. Туганнарын гына түгел, хәтта авылдан барган таныш-белешләрне дә эшкә урнашырга ярдәм кылдылар. Бу изге гамәлләрен урынлы гына куйсын иде Хак Тәгалә. Апабызның тышкы матурлыгы эчке гүзәллеге белән тиң. Ул бик уңган куллы, пөхтәлек сөючән хуҗабикә. Тәмле ризыклар пешереп, үз өендә кунаклар каршыларга ярата. Бакчасында, өендә күзеңнең явын алырлык чәчкә гөлләр үстерә. Кадерлебез, рөхсәт ит, ихлас күңелдән сине матур юбилеең белән котларга. Туган көн ул шатлыклы да, сагышлы да бәйрәм бер рәттән. Чөнки һәр туган көн сайын яшь арта. Ләкин синең яшең арту бары тик файдага гына. Бәхетле булып, туганлык хисләрен сүрелдермичә, шатлык кайгыларыбызны, серләребезне бүлешеп, матур килеш аралашып яшик алдада. Бар хыялларың чынга ашсын. Онук, киләчәктә онукчаларың, күз нурларың, синең йөрәгеңне тынычландыра ала торган шатлыкларың булып үссеннәр. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Расимә дип исемен биргән әти-әниләр. Ул якын, акыллы дигән мәгънәсен бик күпләре белмиләр. Булгандыр ул бәхете дә, кайгылар да килгәндер, тик юбилей хөрмәтенә хәтердән сөртелгәндер. Алда сине якыныбыз тыныч картлыгын көтсен, исәнлектә һәм саулыкта синең һәр көнең үтсен. Рәхмәтебез шиксез сиңа, әйтеп булмый бетереп, бүләк итик чәчкәләрне салкын кышта китереп. Ни ул чәчкә шиңеп бетәр, җырлар юллык бүләккә, алар мәңге истә калыр, кереп түргә йөрәккә. Хөрмәтле Расимә Якубовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Киңәшемдә, минем тормышымда сыя сиңа йөрәк серләрең. Һәр чак кирәк синең киңәшләрең, чын күңелдән әйткән сүзләрең. Сиңа апа матур теләкләрем, бәхет телим
bayram gününde uzun ömür birsin Xudoy deyip qabatlayman mene bugünde Sina matur tileklerim baxit diling bayram gününde uzun ömür birsin Xudoy deyip qabatlayman mene bugünde Tılsımlarga iyadir sin apam Tuğanlıkның qadrin bilesin Feriştedey izgi canım bilen Bizden xalga har şoq kiresin Sin apam matur tileklerim Baxit diling bayram gününde Uzun ömür birsin Xudoy deyip qabatlayman mene bugünde Sina apam matur tileklerim Baxit diling bayram gününde Uzun ömür birsin Xudoy deyip qabatlayman mene bugünde Saf ko'ngling ılı yüreğinde Her vaqtda senin izgilik Bir-birine şatlık bo'lak etib Yashig opam, yashigir kelib Sina opam matur tileklerim Baxit diling bayram gününde Uzun ömür birsin Xudoy deyip qabatlayman mene bugünde Sina opam matur tileklerim Baxit diling bayram gününde Uzun ömür birsin Xudoy deyip qabatlayman mene bugünde Uzun ömür birsin Xudoy deyip qabatlayman mene bugünde Baxit diling opam